Сәлам, дуслар! Бүген без сезнең белән бик кызыклы кул эшләнмәсе ясарбыз. Ул әрмән халык бизәге төшкән һәм анар җимеше ясалган тәлинкә. Аны ясый башлаганчы, Әрмәнстанның декоратив сәнгате турында видео карап китик. Әрмәннәр Кавказ артының көньягында яшәүче борынгы халык. Алар өчен орнамент матур бизәк кенә түгел, ә үзенә буыннар зирәклеген сеңдергән һәм актуальлеген бүген дә югалтмаган зур хәзинә. Әрмән орнаментының беренче үрнәкләре Урарту чорына карый. Урарту 3000 ел элек әрмән калкулыгында төзелгән дәүләт. Әрмән бизәкләренең төп үзенчәлеге булып симметрия санала. Ул гармония һәм рухи тынычлыкны тудыра. Борын-борыннан әрмән бизәкләре киемнәргә, тарас белән сюникка, әрмән осталарының горурлыгы булган келәмнәргә, музыка уен коралларына, сугыш коралларына, керамикага, архитектур биналарга, ювелир бизәнү әйберләренә төшерелгән. Без әрмәннәрнең әйләнә-тирә предметларны орнамент ярдәмендә ничек бизәгәнен карап үттек. Хәзер инде әзер шаблоннан тәлинкә кисеп алабыз. Аны буяуга керешкәнче, әрмән орнаментында төсләрнең нәрсә аңлатканын карап үтик. Әрмән орнаментында ачык төсләр кулланыла. Кызыл төс ут, кан, тормыш дәртен символлаштыра. Зәңгәр төс күк, су, мәңгелекне аңлата. Яшел төс табигать, уңдырышлылык, яңарышны тасвирлый. Сары һәм кызгылт сары төсләр күтәренке кәефне күрсәтү өчен кулланыла. Ак төс чисталык, зирәклек, мәңгелекне символлаштыра. Дуслар, без орнаментны буяуга күчәбез. Моның өчен безгә зәңгәр, кызыл, сары, яшел төсләр кирәк булачак.
тәлинкәне буяп бетердек. Аны бизи башлаганчы әрмән орнаментының төрләре турында видео карап китик. Әрмән бизәкләре бик күп төрле. Төп мотивлары исә берничә. Алар зооморф, геометрик һәм дини бизәкләр, үсемлек мотивлары. Зооморф бизәкләр хайван һәм кош рәсемнәреннән тора. Геометрик бизәкләр бер рәткә тезелеп киткән кабатланучан формалар һәм фигуралардан ясала. Дини бизәкләр гадәттә иконаларны һәм чиркәүдәге предметларны, шулай ук әрмәннәрнең танылган хачкара ташларын бизәү өчен кулланыла. Үсемлек мотивларының берничә төре бар. Чәчәкләр яшьлекне символлаштыра. Йөзем агачы яңарышны, яңадан тууны аңлата. Будай башаклары мул уңыш һәм байлык билгесе булып тора. Анар чәчәкләре риваят буенча ватаннарын яклап сугышкан әрмән батырларының каннары тамган җирдән үсеп чыккан. Әрмәннәр анар җимеше сурәтен бик якын күрә. Ул Әрмәнстанның һәм әрмән халкының иң күркәм символы. Әрмәннәр аны яратып нур дип атый. Анар агачы ел әйләнәсе җимеш бирә. Шуңа күрә анар әрмәннәрдә яшәеш, үсеш, уңыш һәм байлык символы булып санала. Әрмәнстанда анар агачы бөтен җирдә үсә. Аны Аракс елгасы буенда да, Варатан тарлавыгында да очратырга мөмкин. Ә иң баллы анарлар Мегри шәһәрендә үсә дип санала. Әрмән халкы анар җимеше күз тиюдән саклый дип уйлый. Әрмән туенда кәләш пешкән анарны диварга ата. Анар ярылып җиргә төшә һәм аның бөртекләре идәнгә сибелә. Бөртекләр никадәр күбрәк сибелсә, гаилә шул кадәр бәхетлерәк һәм күп балалы булыр дип санала. Кечкенә кипкән анарларны кәләш бәхет һәм мәхәббәт теләп яшь кызларга һәм егетләргә бүләк итә. Анар эчендәге тыгыз бөртекләр әрмән халкының бердәмлеген һәм татулыгын символлаштыра. Дуслар, сез видео караган арада без кул эшләнмәсен пластилин белән бизи дә башладык. Ак һәм төрле төсмерләрдәге ал пластилиннан кечкенә шарчыклар тәгәрәттек һәм аларны тәлинкәгә ябыштырып куйдык. Бармак белән өстенә баскач, шарчыклар яссы түгәрәкләргә әверелде. Менә шундый матур тәлинкә килеп чыкты. Без аны әрмән халык бизәкләрен кулланып ясадык.